2022 елның 1 мартыннан транспорт чарасын юл хәрәкәтендә катнашуга кертүне раслаучы диагностик карта тиешле тәртиптә рәсмиләштерелмәгән булса, транспорт белән идарә итү өчен җаваплылык кертелә. Бу турыда Татарстан Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе хәбәр итә. Рәсмиләштерелгән диагностик карта булмаган өчен 2000 сум күләмендә административ штраф каралган. Напоминаю, что технический осмотр обязателен для легковых такси, автобусов, грузовых автомобилей и легкового транспорта, принадлежащего юридическим лицам. При этом от прохождения обязательного технического осмотра освобождены легковые автомобили и мототранспортные средства, принадлежащие физическим лицам и используемые исключительно в личных целях. Моннан тыш транспорт чарасы төзелешенә үзгәрешләр кертелү сәбәпле аны теркәү барышында автомобиль елына карамастан барлык төр транспорт чаралары өчен диагностик карта кирәк. Шулай ук дәүләт исәбенә кую һәм хуҗасын алыштыруга бәйле теркәлү барышында транспорт чарасына 4 елдан артык вакыт узган булса, диагностик карта булу мәҗбүри.